Бүген мине Балык Бистәсе районы Тәпчаллы авылына чакырдылар. Тәпчаллы гади генә авыл түгел. Монда э, билгеле э, халык шәл белән дан казанган кешеләр яши һәм алар шунсы белән истәлекле, кызыклы. Алар э, атна саен шәл бәйләү кичәләре уздыралар икән. Менә минем машинада да утырып баралар Тәпчаллыдан уңган киленнәр, кызлар, кызлар. Шәлне күптәннән бәйлиләрме сездә? Шәлне без укырга кергәнче үк бәйли башладык инде. Дөресме ул менә мәктәпләрдә э, математика дәресләрендә, әдәбият дәресләрендә үзләре дәрес тыңлый, тактага караган укытучыларның сөйләгәннәрен тыңлый, ә парта астында шәл бәйләп утыралар дип сөйлиләр. Дөресме ул? Без менә хезмәт дәресендә бәйли торган идек. Хезмәт дәресендә генәме, бәлки тарих дәресендә дәдер? Тарихында ук белмим, асасында укытучылар ни булгандыр, но хезмәт дәресендә без бәйли торган идек. Уң якта мәчет. Матур иттереп эшләнгән агачтан. Исәнмесез. Менә шушы йортта Тәпчаллы мәдәният йортында шәл бәйләүчеләр җыелышып кичәләр уздыра инде. Менә мәдәният йортының җитәкчесе. Шулаймы? Шулай. Үзегез белән таныштырыгыз әле, исемегез ничек? Равил Кыям улы булам. Равил абый, Сахапов. чыннан да монда э, данлыклы шәл бәйләүчеләр яши сезнең алда Әйе, диләр. Аллага шөкер. Алар белән бик горурланабыз. Молодцы аларга. Күптәннәнме шундый традиция сездә шәл бәйләү? Бу күптәннән инде бездә килә, Тәпчаллы авылында. Әйдәгез, күрсәтегез әле Әйдәгез, нинди узыгыз. шәлләр бәйләп сатасыз Түрдән узыгыз, базарларда. әйдәгез. Исәнмесез. Исәнмесез, кызлар. Әйтегез әле, менә сезнең авылны Тәп Чаллы да диләр, Тәберле Чаллысы да дип атап йөртәләр. Ничегрәк дөрес була? Безнең авылыбызның исеме Тәберде Чаллысы авылы. Безнең Тәберде Чаллысы авылының исеме ул элек-электән килгән, борынгыдан калган исем. Безнең менә шушы авылыбызда тау башында электән хан ханлык булган, Чаллы ханлыгы. Шунлыктан менә шушы Чаллы исемлеге исемнәре сакланып калган безнең авылларга исем бирелеп калган ул исем. Шулай ук Бикчурай Чаллысы, Мәмли Казаклар Чаллысы, Тәберде Чаллысы, Казаклар Чаллысы, Котлы Бүкәш Чаллысы да булган, ләкин ул э, район ни булгачтан, район булгачтан анда аның исемен кыскартканнар. Ә башка авылларда ул исем әле сакланган. Без аның белән бик горурланабыз. Безнең менә авылыбызда бик данлыклы Хәлфә бабай чишмәбез дә бар. Һәм шулай ук шуның суын эчеп үскән, уңган булган халкыбыз да. Минем исемем Алия. Мин шушы авыл кызы. Минем әбиләрем шушы авылдан, э, бабайларым шушы авылдан. Э, шушында, шушы мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып эшлим мин. Минем э, кул эшләрем бүгенге көндә менә шушындый жилетлар, кофталар, күлмәкләр бәйлим мин. Миңа бу бәйләү әбидән күчкән. Минем әби кечкенәдән шәл бәйләгән. Гомер буе шушы авылда шәл манучы булып. яшәгән ул, шәл манган гомер буе. Бөтен авыл, якын-тирә авыллардан аңа шәл манырга килгәннәр. Бу районнан гына түгел әле, әби сөйлидер, Чистайлардан киләләр ие дип. Менә шунда үзе барып Чистайга, ишкәкләрне ишеп үзе шулай чыга торган булган безнең Чулман буеннан, Чулман елгасыннан. Ә хәзер менә монда сез еш җыеласыз дип әйттеләр, атна саенмы? Әйе, без атнага ике тапкыр җыелабыз. Шимбә һәм пәнҗешәмбе көннәрне сәгать 7-дә атна саен шушында җыелып, кич утырабыз, җырлыйбыз, биибез. Менә сезнең авылга кияүгә чыгар өчен шәл бәйләү буенча кайнана алдында экзамен, имтихан тотасы дип, бу дөресме? Әйе, чыннан да имтиханны тоттым. Мин, минем, мин килен булып килгәндә безнең әниләр атаклы шәл бәйләүчеләр. Әти мамыкка йөргән, әниләр шулай төнге икеләргә хәтле шәл бәйләгәннәр. Килгәч, башта иң беренче чит тоттырдылар, чит бәйләргә өйрәттеләр. Менә шулай итеп шәл бәйләргә өйрәнеп киттек. Сөбханалла, машалла. Безнең бит әле авылдан һәвәскәр композиторыбыз Фәтрахман Әхмәдиев үзе чыккан. Менә аның быел 90 яшьлек юбилее. Менә аңа карата безнең күп кенә мероприятиеләр, конкурслар, фестивальләр ел саен үтә, Фәтрахман Әхмәдиев фестивальләре. Менә аның да бер җырын җырлап үтик әле. Яшьлегем чәчәк атканда сине сөйдем гүзәлем. Яшьлегем чәчәк атканда сине сөйдем гүзәлем. Тик бер үзем генә беләм үзәгем өзелгәнен. Тик бер үзем генә беләм үзәгем өзелгәнен. Безнең Котлыбүкәш авыл җирлеге элек-электән үзенең уңган, булган халкы белән бик дан тота. Бездә элек-электән Кызыл Йолдыз районы вакытыннан ук бөтен халык та һәрберсе бик шөгыльләнгәннәр. Элек табан ясаучылар булган хатын-кызлар шәл бәйләгәннәр, элек-электән дәген һәрберсе үзен тормышын алга җибәрү өчен үзенчә эш башкарганнар. Һәрберсе дәген менә кич белән эштән кайткач та тик утырмаганнар. Менә шушылай бәйләү белән шөгыльләнгәннәр. Үзләренең барыбер тормыш бит ул бәйләгәч, ул бит барыбер алга китә, балаларына ярдәм итү була. Менә балалары тагын алар әти-әниләреннән күреп, шушылай эшкә өйрәнәләр яшьтән үк. Шулай ук менә мәдәният йортларыбызда бик матур гына итеп эшләп утыра яталар. Хезмәт хезмәткәрләребез бик уңганнар. Менә төрле эштән, төрле конкурсларда төрлечә катнашалар. Бәйләмәгән кеше бик сирәк булган инде бу Тәберде Чаллысында. Бөтен халык иртәдән аны бит шәлне элек килеп җыйганнар. Менә мин килгән килен булып килгән елларда 110 тәңкәләнеп китәләр, бәйләп җиткереп булмый торган ие. Безнең әниләрнең өч кыз, алар да бик каты бәйли, бәйләүчеләр ие. Бәйләп бетереп җитештерә алмыйлар ие. Уже килеп алып китәләр ие. Димәк, сезнең авылда оптом шәл бәйләү белән шөгыльләнәләр, шулаймы? Ә кайдан шәлне алып китә торган булганнар? Казаннанмы? Казаннан да киләләр, Чаллы ягыннан да килә торганнар ие. Ул вакытта Теләче якларында да ул хәтле ул яктан да алып барып та биргән чаклар булды. Әти мамыкка йөри торган ие. Әни шәл сатырга. Әбиебез бар ие. Әби безгә эрләп Әти мамыктан кайтуга, посылка килүгә тиз-тиз эрләп, бәйли торган идек. Әни китә торган иде сатырга. Әни кайтканчы әби безгә җомгакларга конфет тыгып эченә куя торган иде. Кызым, анагыз кайтканчы бу шәлне бетерергә кирәк. Без тиз-тиз конфет ашар өчен дәдер инде уен. Кызык булган инде ул безгә. Без шул беренче класска кергәнче үк инде без читләрне бәйли торган идек. Уртаны олы апаем бәйли торган иде, урта дип атала инде. Шәлнең кыекларын, читләрен үзебез бәйлидек. Яз көне әле без кызлар белән кояш карый башласа, түбәгә менеп утырып бәйли торган идек кояш җылысында дип. Май айларында инде, мартның ахырларында менә шундый күңелле вакытлар була торган инде бәләкәй. Яшь чакта без Яшьтән бәйләдек, яшьтән. Ә менә хәзер э, шәл бәйләү бик э, популяр түгел. Әйе, популяр түгел хәзер шәлне алучы юк. Но элек э, мин Чаллыга килен булып төшкәч тә без елына 15-әр 20-шәр шәл бәйли торган идек. Бер айга ике шәлне бәйли торган идек. Яшь балалар булса да, маллар күп асрасак та, төннәрен бәйләп утыра торган идек. Шәл бәйләгән кешеләр байда булганнардыр Бай булган, әй инде бай, без Аллага шөкер, алай фәкыйрьлектә яшәмәдек. Резидә менә шәлне бит әле болай гына бәйләп булмый. Җон да кирәк, шулай бит. Ул җонны монда авылдан, сарыклардан алалар име? Әллә элек бит Үзбәкстаннардан хәтле кайтаралар иде. Әйе, элек, элек инде шундый шөгыль булган инде ул чынлап тагын авыл халкын яшәтүче шөгыль булган. Аны Волгоград якларыннан барып алып кайтканнар, күпләп алып кайтып сатучылар булган. Ул гаилә инде алай йөрүче гаиләләр чынлап та хәл, хәлле гаиләләргә саналганнар, шуның белән тормыш иткәннәр. Хәзерге вакытта андый анда хәтлек барып алмыйлар инде. Үзбәкстаннан шулай килеп сатучылардан алалар инде. Аларның килгән көннәрен белеп торалар мондагы халык. Киләләр, шуннан алалар. Бу инде чынлап та хәзерге көндә күңел тынычландыру күбрәк инде хатын-кыз өчен инде теге кыш көннәрендә озын кышкы кичләрдә бер шөгыль булып тора. Ә менә мәктәп балалары, яшьләр өйрәнәме теләп ул эшкә? Балаларыгызны, оныкларыгызны өйрәтәсезме шәл бәйләргә, апалар? Апа, менә әйтегез әле бер сүз генә. Оныкларыгызны өйрәтәсезме шәл бәйләргә? Өйрәтәбез, өйрәтәбез. Сезнең үзегезнең оныкларыгыз бармы? Бар, бар. Ничә? Биш, биш кызыбыз бар. Биш кызыгыз да шәл бәйли беләме? Юк, әле алар бәләкәй. Өйрәтәчәксезме? Менә бер, бер икесе утыра инде кырыйда инәләрен тотып. Ә калганнары әле бәләкәй. Балаларга юк, башлар да бәйлим, кофталар да бәйлим. Аллага шөкер. Чыннан да э, дәресләрдә укучылар э, дәрес вакытында шәл бәйләп утырганнар дип әйтәләр, дөресме ул? Әйе, дөрес ул. Менә без үзебез, мин үзем Зәңгәркүл дигән авылдан, Күгәрчендә укыдым мин. Хезмәт дәресләрендә парта астында без шәл бәйләп утыра торган идек. Ә укытучылар ачуланмыйдыр? Укытучыларга күрсәтмидер инде. Ул әниләр шулай безгә биреп төшерәләр бәйләргә. Без шулай бәйләп утыра торган идек. Менә хәзер шәлне бәйләүчеләр азайдымы, әллә күбәеп киттеме? Хәзер элеккегечә бәйләмибез инде. Хәзер азаеп бара. Элек бик күп бәйләдек инде. Төнге икеләргә, өчләргә хәтлек тә утырдык инде кичне. Хәзер алай ук түгел. Әле бит без болай иттереп уйнап, җырлап, биеп, бәйләп кенә калмыйбыз, чәй дә эчәбез утырып. Әйдәгез әле бер тәм итеп чәй эчеп алыйк. Әйдәгез, әйдәгез киттек. Әйдәгез, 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 әйдәгез. Чәй кайнаган, әйдәгез. Әйдәгез, әйдәгез. Бездә биек таулар бар.